Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Шушы көннәрдә Орша районында Татарстан Республикасының Үзәк сайлау комиссиясенең традицион күчмә утырышы узды. Бердәм тавыш бирү көненә әзерлек ничек баруын һәм иң мөһиме сайлау системасының барлык өлешләрен тикшереп, төп максатларның берсе иде. Орша районы бу җәһәттән һәрвакыт үрнәк. Утырышта Үзәк сайлау комиссиясе мәсьәләләре каралды, шулай ук сайлау комиссиясе эшенә нәтиҗә салды. Орша районы комиссиясе яшь сайлаучыларга зур игътибар бирә. Аларны һәр даим сайлау процессы белән таныштырып торалар, даими очрашулар үткәрелә. Местный депутатларның сайлауларына әйбәт режимда бара. План буенча мин уйлаганча 11 сентябрь көнне безнең участокларда 100% булмаса да 95-94% халкыбыз, населениебыз катнашыр дип уйлыйм.